Сәлам, дуслар! Хәзер бит инде кешеләр сәламәтлек турында бик күп уйлыйлар. Соңгы арада инде хиджама дигән әйбер бик каты популярлашып китте. Мин инде үзем дә аңламыйм, нәрсәгә кирәк ул, нәрсә ул, ни өчен кирәк, нинди аның мәгънәсе бар име. Шуңа күрә инде моны белер өчен менә бер шундый хиджама медицина үзәге буламы инде бу? Оздоровительный центр. Әйе. Сәламәтләндерү үзәгенә килеп менә Илшат, хатынның исеме ничек? Ландыш була. Ландыш белән күрешеп, сөйләшеп, менә шуны аңларга менә булдым менә. Нәрсә ул, ни өчен кирәк? Сразу сорау бирәм инде алайса. Әйдәгез инде. Моңарчы хиджамасыз кеше яшәде, хәзер бөтенесе хиджама ясый. Моның нинди мәгънәсе бар? Ни өчен кирәк ул? Менә күз алдына китерегез, дөньяда бөтен белгән авыруларны алсак та, әйеме, 100 процент дип авыруларны. Шуның 70 проценты килеп чыга кан әйләнеше начар булганлыктан. Застойлар барлыкка килә, кан әйләнеше начар булгачтан каядыр кислород барып җитми, шуңа күрә проблемалар башлана. Ә хиджама бу проблеманы решать итә. Шуңа күрә күз алдына китерегез, 70 процент авыруны хиджама белән лечить итеп була дип. Юк, безгә бит әйтәләр, бөтен авырулар нервыдан чыга ди. Каннан да, хәзер каннан булып чыкты. Алар бер-берсе белән бик каты бәйләнештә, шуңа күрә күз алдына китерегез, бер кешенең кан тамырларын бер җепкә, ну, сузып салсак, 100 мең километр килеп чыга. Ул 2,5 тапкыр экваторны әйләндереп алырга була. Шуңа күрә моның әһәмияте Бу бик бер зур. кешедәме инде? Бер кешедән, әйе. Шуңа күрә әһәмияте бик зур капиллярларның, кан әйләнешенең. Шуңа күрә Аны хиджама нинди кирәк. аралыкта эшләргә кирәк соң теге? Гомергә бер генәме или ел, ел саенмы, ай саенмы? Менә карагыз, нинди дә булса авыру булса, менә сез уже врачка бардыгыз, сезгә диагноз бар, менә шушы авыру белән дип, әйеме? Әйе. Шундый, мәсәлән, башлыйсыз лечение. Ә хиджама монарга булышлык итә, айга бер ясап торасыз. До излечения. Обычно 3-4 процедура була инде ул. Кайгы кемгәдер 5 кирәк, бу индивидуаль бар, бар кеше өчен дә. Шуңа күрә айга бер ясала торган әйбер. Ни өчен айга бер дигәндә, пока менә кан, менә без кисемнәр ясагачтан кан чыгарабыз бит инде. Шул кан яңадан тулысынча восстановить итеп әйтик инде, восстановить иткәнче бер ай вакыт кирәк булачак инде. Шуңа күрә и кечкенә генә кисемнәр ясалды, бер айда ул тулысынча яралар төзәлеп бетә, и яңадан күренми. Шуңа күрә бер ай вакыт кирәк. Сез монда ничә бүлмәсе монда? Ничә кеше эшли? Безнең ике процедурный кабинет бар инде. Берсе менә бу основной, икенчесе теге якта була. Ир кешеләргә безгә ир кешеләр ясый, хатын-кызларга хатын-кызлар. Шуңа күрә без шундый ике процедурный кабинет ясарга уйладык. Уңайлы бит инде, ир белән хатын килә, берсе бер якка ята, икенчесе икенче якка. Әйе. Күз алдына китерсәгез, әлегә кадәр бит әле сез бәлки хиджама ясагыз бармы? Юк. Менә теге күп кенә җирләрдә хиджама ничек дип күз алдына килә безнең? Ниндидер бер подвалда кемдер нәрсә каядыр подпольно гына ясый. Әйе. Әйе, шундый. Элек теге сөннәтче бабайлар шикелле. Әйе, әйе, шундый. Менә без моны официальләштереп инде матур зур биналар, менә медицина ның санпинга туры китереп эшләргә тырыштык. Менә шундый сәламәтләндерү үзәге килеп чыкты инде бездә. Әйе. Ну, бу инде теге шушында кешене яткызып эшлисез инде, әйеме? Әйе, әйе. Ә ул процесс ничә, күпме вакыт бара? Примерно бер сәгатькә сыерга тырышабыз, ну, плюс-минус. Кемгәдер әзрәк, кемгәдер күбрәк. Анда уже авыруга карап, мәсәлән, бер килгәндә бер кеше берничә авыру белән килергә мөмкин. Анда банклар саны күбрәк куярга кирәк була. Ну, учитываем инде бөтен истә тотып, мәсәлән, түбән давление, түбән гемоглобин булган очракта бу банклар санын киметәбез. Шуңа күрә барысын да процедура алдыннан, ничек дип әйтик, консультация була. Шунда барысын да пациентка әйтергә кирәк. Нәрсә, нәрсәләр борчый, нинди авырулары бар. Шуңардан соң гына без уже ясыйбыз, кайсы, кайсы урынга куярга и ничә банка куярга. Шуннан соң гына билгелибез инде. Теге бүлмәсе дә шул ук сан? Теге бүлмәсе бераз кечерәк безнең, теге безнең ни әзерәк килеп чыкты, ничек дип әйтим. Теге бүлмә оздоровительный центрга туры килә, бу ягы медицинский кабинетка. Шуңа күрә теге тигез түгел. Квадратура буенча менә шундый, Аллага шөкер, монысы туры килде диергә инде. Мондый бүлмәләр табырга бик авыр булып чыкты, чөнки без менә шушындый помещение эзләдек 3 ай буе. Күз алдына китерегез. Казанда инде. Әйе, Казанда. 3 ай буе иртә белән торасың, Авитоны ачасың, менә безгә Нинди ни бар соң теге нечкәлекләр бар? Нечкәлекләренә килгәндә, менә бу Санпинга туры килсен өчен, менә шушы процедурный кабинет дип атыйбыз. Булырга тиеш, естественно, освещение, тәрәзә булырга тиеш, менә шундый уголок булырга тиеш, стеналары да теге. Ни, обработка үтә үтә үтәрлек шундый краскалар белән бара тиеш. Һәм идәне дә инде аңлаганча инде күп, аның бик күп ниләр, вытяжка, да, барсы да ниткән, учтен дияргә инде. Юк, монда кешенең теге күбәләкләргә карап торсын өчен ясаган булсын. Да, безнең Тырышсаң өчен. Әйе, безнең Диана дигән эшчебез бар инде. Ул әйтә, менә монда бер китек чире бар иде инде безнең диде. Кафельдә кайсы күз кама шуңа атыла ди. Әйдәгез, хотя бы ни күбәләкләр куйган ди, действительно кешеләргә ошый. Әйбәт инде. Әйе. Кичә генә килгәннәр иде, медитация кебек. Ди, монда шәмнәр генә җитми сезнең. Шуның кебек. Ә бу әйберләр нәрсә соң бу теге? Дарулармы соң бу? Или шул теге хиджама ясарга кирәкле әйберләрме? Сөйләп китәсеңме или үзем сөйлим? Монда инде банкалар, насослар, менә шул барысы да хиджамага кирәкле әйберләр. Һәрбер кешегә инде аерым банкалар, аерым насослар, чөнки кан, кан белән соприкасается. Шуңа күрә инде һәрбер кешегә одноразовый әйберләр. Әйе, алар бер генә кат Бер генә тапкыр кулланыла. кулланыла. Бу күп җирдә алай түгел, кстати, әйтеп китәсем килә. Күбесе бит инде ияләшкән, үзе үземнең набор белән киләм дә, шуңа кайтып китәм дә, обработка ясыйм дип. Ә без монардан уже ниттек, киттек, күчтек дияргә инде. Ә безнең банкалар, даже насослар да одноразовый. То есть бер тапкыр кулланалар һәм утилизациягә китә. Ул шулай булса әйбәтрәк инде, әйме? Әлбәттә, әлбәттә. Теге бер кулланган әйбер әллә ничә мәртәбә куллансаң. Әйе, мәсәлән, кешеләр бит инде нишлиләр? Беркем дә башына килми бит, шприц белән кулландым да, укол салдым да, икенче тапкыр кулланам дип. Әйе, спиртта кайнатып. Әйе, әйе, спиртта кайнатып. Беркем дә башына килми, бер куллана, ыргыталар. Бездә шулай ук, мәсәлән, насос, банка бер кат кулландык, ыргыттык. Шуңа күрә чисталык та шунарда килә. Хәзерге заманда бигрәк тә ВИЧ, СПИД авырулар бик киң таралган, шуңа күрә болар үз Пациентлар өчен дә, үзебез өчен дә бик кирәкле ни инде. Саклану чарасы. Ни өчен шушы эш белән шөгыльләнергә уйладыгыз? Берәр нәрсә этәрдеме анда? Или сез теге медицина белән бәйле кешеләрме анда теге элек тә шул теге берәр медицина учреждение эшләдегезме? Ни өчен менә шуның белән шөгыльләнәсез? Әйе, менә хәзер Хәләл җефетем Ландыш сөйләп китәр, нәрсәдән килеп чыга башлаганын. Минем инде әни бик күп вакыт аяклары һәрвакыт авырта аның. Тезләре берара шешә башлады. Бөтенләй утыра алмый башлады. Казаннанмы? Әйе, юк, Буадан ул. Ага. Буа районыннан. Һәм инде врачларга да барып карады, уколлар алды, юк, бер нәрсә дә булышмый. Аннан соң шул бер көнне инде шулай утырдым да, ни, шалтырата. Кызым, белмим нишләргә, ди. Әйтәм, әйдә, әни, менә хиджама дигән әйбер бар, сөннәт буенча, әйдә, әйтәм, барып карыйбыз. Шулай иттереп без язылдык та, бардык. Икенче көнне шалтыраттым. Әнигә әйтәм, ничек хәлләрең? Кызым, үзем утырып намаз укыдым рәхәтләнеп, ди. Авырту бетте, ди. Ну, теге өч тапкыр, ничек әйттеләр, өч тапкыр йөрдек инде шулай, ай саен. Ә шуннан, Аллага шөкер, менә хәзер зарланмыйм. Икенче барганда, кстати, менә Ландыш үзе кереп караган, әнисе белән дә карап торган да, сөбханалла, мин моны үзем дә булдыра алам бит, дип. Мин уйлап та тормадым, теге, әйдә языл, ни, әйдә укыйбыз, иншалла, безгә файдасын күрер, хотя бы менә шул Үзебезнең туганнарга ясарга булса да булыр дип башлап җибәргән идек. И сөбханаллаһ. Юк, мин үзем инженер, инженер-геодезист. Высшее образование. Башы туры килми бит инде. Вообще башка төр төр әйбер кебек, әйеме? Шулай ук эшләп килә дим инде, но аңлый дим, то что бер эш белән генә булмый икән инде. Тем более өченче ике бала тугач та анда уже ниләр арта, потребностьлар, акча күбрәк кирәк башлый, ә теге зарплата ничек була, шулай торадыр инде. Доп заработок кебек кенә башлап җибәргән идек тә инде, и сөбханалла, теге бара-бара инде шундый нигә килдек, өйрәнә-өйрәнә, аннары үзебез медицинскийга да менә Ландыш укып чыкты. Шулай өйрәнә-өйрәнә, и ну, полностью күчергә уйладык. Чөнки ике якка җөреп, ике куянны бер ни белән атып булмый икән. Шуның кебек теге. Берсе барыбер аксый. Шуңа күрә Ә мондый әйбер белән шөгыльләнү өчен теге медицина белеме кирәкме? Хиджама дигән әйбер ул безнең арада бит юк диярлек. Чөнки ишеткән дә юк, андый правилалар да әле безнең государство уйлап тапмаган. Безнең дәүләт әле аның турында теге ни правил, берни санпин ниләр дә бер әйбер юк. Но кем кеше ничек тырыша, мәсәлән, без тырышабыз аны медицина ягына таба яраклаштырырга. Но аны медицинада пока кабул итмиләр, но без шуңа яраклаштырабыз, чөнки чисталык буенча да бөтен әйбер шул медицинага туры килә. Ә болай требованияләр пока юк, ни буенча да, теге белем буенча да, ни буенча да, но без үзлектән яхшылап өйрәнәбез. Әлбәттә, теге бер урында торган түгел, төрле-төрле курслар үтәбез, һәрвакытта үзебезнең белемне арттырырга тырышабыз. Шуңа күрә бу теге бик җентекләп, җентекләп барсын да, теге кыса гына әйбер түгел бу. Но медицинага булыша торган яклары бик күп. Әйтеп киткәнемчә, 70 төрле, 70 проценттан артык авырудан Бик әйбәт булыша, теге нитәргә, терелергә. Юк, бу бит инде сөннәт булгачтын теге сез бит бөтен теге мөселманнар әйме теге намаз укыйсыз анда әйме. Электән килгән була бит инде. Димәк, моны элегрәк, әллә ничә гасыр элекләр шул эшләгәннәр моны. Әйе, әйе. Менә беренче тапкыр, беренче китап дип атала инде ул Папирус Эберса, безнең эрага кадәр 1550 нче елда ук язып калдырылган. Менә бу египский пирамидаларда дип әйтик, шунда табылган медицина китабында Хиджама турында да язылган. Шуның ысуллары, ничек ясарга. Әле бу до нашей эры була инде. До нашей эры 3000 ел элек, 3000 ел ярым элек ясалган, уже яун турында язылган. Хәзер инде невропатологлар, шулай ук менә бер көнне генә килде әле, гинекологлар шулай ук нигә хиджамага җибәрә кешеләрне. А, теге булыша дип беләләр инде алар. Әйе, чөнки бик күп нервы авыруыннан хиджама булыша. Менә ул, ничек дим? Әй, теге нервы дигән, нервыдан килә бөтен. Әйе, әйе, тынычландырып җибәрә инде ул. Менә бессонницалар, әйеме, кеше йоклый алмый, мәсәлән, андый вакытта инде бер-ике процедурадан да шундый файдасын күрәләр. То есть невропатологлар күбрәк хәзер хиджамага Монда, җибәрәләр. димәк, менә канның әгәр теге теге глобальныйрак битемесен теге эчкәрәк керсәк, әйме, канда нинди нәрсә булган мөмкин соң менә хиджама белән Теге нәрсә өчен кирәк теге ул теге куерамы, пычранамы анда, нәрсә эшли ул теге Менә, менә карагыз. чын организмда? Әйе, карагыз. Ә, күбесе бит моны хәзер хиджама дип без без әйтәбез, ә күбесенә тел, телдә бит моны кровопускание, теге кан, Әйе, әйе. шундый итеп Әйе. калган урыс телендә, әйеме? Тәрҗемә иткәннәр шулай иттереп, но минем өчен ул бик теге дөрес тәрҗемә түгел. Мгм. Чөнки кровопускание теге күз алдында килә инде венаны кисеп, күреп тә кан чыгарган кебек. Күбесе Әйе. шуңардан куркып та кала инде. Әйе. Ә хиджама, хиджама, ул теге гарәпчәдән тәрҗемә иткәндә суырып алу дигәнне аңлата. Монда инде мөһим именно шул банка, сам процесс. То есть бу физический процесс, не кирәк түгел монда теге кан чыгару, самый первый теге важный элемент дип кабул итәргә кирәк түгел. Бу үзе сам процесс важен. Нәрсәдән соң әйтсәк гыйбарәт, димәк, хиджама нәрсәдән булса соң әйтсәк, кан чыгару да булмаса дисәк, Мәсәлән, кеше урамда барып егылса, тырналса бит инде, обязательно вирус керәчәк. Аңлашыла бит инде, уже без теге бөтен җирдә стерильный түгел, бөтен нәрсә теге обязательно вирус керә инде. Аллаһ Тәгалә шулай безне яраткан, уже шул организм шуңа ияләшкән, уже вирус керәсен белә. Бу бит инде уже на подсознании теге берәр уйлап та кирәк түгел. Сразу шул вируска каршы нәрсә булса да уйлап чыгарга кирәк. И дөрестән дә шулай да, лейкоцитлар күп нидә микъдарда алар эшләп чыгарыла һәм шул вирусны благополучно җиңә дип әйтик инде. И менә шулай кеше теге авырмый, исән-сау кала. Чөнки безнең антитела эшли башлый менә шул лейкоцитлар. Хиджамага килгәндә шул ук кисемнәр, шул тырналган кебек, шул кисемнәр кечкенә генә организм тагын кабул итә. Аһа, нәрсәләр килеп чыкты миңа монда нәрсәләр. Хәзер Вируслар керә и китте бу, ни, эчтәге ниләр, ресурслар эшли башлый, лейкоцитлар бүлеп чыгара күп иттереп. И карый, вирус юк, нишләргә? Ә иммунитет та калды, лейкоцитлар калды. Шуңа күрә менә бу сам процесс, үзе процесс бик файдалы. Әле кечкенә кисем ясаганда, әле, ну, барыбер, теге авыртмый, бөтенләй авыртмый әйтергә түгел, ну, бераз булса да теге кеше сизерлек бераз ни бар инде. Авырту бар. И Әлхәмдүлилләһ, тагын шуңа ук кайтып калабыз. Организм уйлап нитеп чыгара, обезболивающий бүлеп чыгара, үзе, үзе үк үзе чыгара. Тыштан кертергә кирәк тә түгел, үзе үк эшләп чыгара шул әйберләрне. Обезболивающий, успокаивающий, бөтен элементлар үзебезнең үзебездә бар. Теге иммунитетны үстерергә дә әйбәт инде. Бик әйбәт. Иммунитетны ныгытырга килгәндә бик әйбәт. Мин минимум менә өч айга бер ясап торырга, профилактика өчен әле бу, ясап торырга киңәш итәр идем. Чөнки хәзерге заманда бигрәк тә теге Менә, менә беләсез бит инде, ниләр таралган, коронавирус дип әйтик инде, шунда урлап таралган вакытта иммунитет самый главный әйбер. Иммунитет. Иммунитет кына бөтенесен безне коткара ала. Ни өчен без вакцина ясыйбыз бит? Иммунитетны арттыру өчен. Безгә монда вакцина да кирәк түгел, үзебездә бүлеп чыгарсак шул ук иммунитетны. Шулай бит инде? Алга таба нинди нәрсә эшләмәкче буласың? Болай уже безнең массажист барлыкка килде хәзер. Хатын-кызларга массаж Ниләр бар? Ничек дип әйтим? Процедуралар ясарга. Әйе, шуңа күрә әлегә менә шушы үзәктә арттырырга нины бераз клиентураны. Клиентураны, әйе, и массаж белән дә, хиджама белән дә шөгыльләнергә исәп, иншалла. И аннары әйе, косметологический хиджама, косметология, хатын-кызлар бик яраталар андый әйберләрне. Әй, аннары тора бара, иншалла, уже менә уже монда төпләп урнашкач, барсы да теге, ничек дип әйтим, җайга салынгач. Менә монда инде бер кеше уже процесста. Хәзер нәрсә эшлисең дигән барыш барышта нәрсә белән ничек башлыйсыз эшне? Иң беренче булып инде әзерлибез рабочий пространство дигән эш, эш урынын. Менә бу өске якта безнең бөтен әйбер одноразовый, то есть бер генә кат куллана торган. Менә шушы банкаларны куясы бу инде. Әйе. Менә болар барысы да бер кат куллана торган. Монда лезвие дә бар, менә күрсәтеп китим инде. Аны качырып куйдым. Әйе, менә шушының белән кисемнәр ясала кечкенә. Карап торышка куркыныч шуны. Карап торышка куркыныч, ну хәер процесста күрерсез инде, куркынычмы юк икән. Өч айга бер ясасаң әйбәт инде, әйме, хиджаманы? Өч айга профилактика өчен. Өч айга бер бик әйбәт. Ә болай нинди дә булса авыруны бетерер өчен айга бер. Һәр кайвакытта хронический авырулар булса, ике атнага бер ясап торсаң да бик әйбәт. Мин мае белән сөртеп чыгабыз. Беренчедән теге майлап җибәрергә бик әйбәт. Мәсәлән, процедура алдыннан кечкенә генә вакуумный массаж ясап алабыз. Әйе, аны аның өчен дә теге Ул каты канны нитеп алырга әйме әзрәк? Әйе, бераз җылытып алырга тәнне дә, теге салкыннан кергәчтән кан, кан әйләнешен дә бераз яхшыртып җибәрергә. Йоклап киткән кешеләр бармы соң шулай микәндә? Бик часто. Йоклыйлар? Сөйләшмәсәң йоклыйлар әйе. Әйттем бит теге нидә, организм бүлеп чыгара успокаивающий ниләр, элементлар. Әйе. Шул шуның белән йоклап китә. Күбесе йоклап китә. Сөйләшмәсәң, без обычно инде кечкенә генә булса теге ни алып барабыз инде, беседа. Шуңа күрә кеше йокламый инде. Кайберәү үзләре сорый, хәй йоклап китәм, әйдә сөйләш әле. Менә шунда кан җыела. Улар ничек җыясың шулай менә? Әйе, вакуум, вакуум ясап, кырыйларын каплап куйды. Эчтә вакуум нидә барлыкка килә. Элек бит инде әни кемнеңдер, может, исендәдер, әниләр аркага банклар куя теге ни, банклар яндырып. Монда да шул ук ни процесс, то есть анда бит вакуум создавать өчен генә җылыталар инде, теге яндыралар. Ә монда ул шул вакуумны насос белән тартып, тартып алып ясыйбыз инде. Ә процесс шул ук булып чыга. Хәзер астагы теге каннарны җыеп китерә өскә дә, и капиллярларны шартлата инде. Менә хәй, менә межклеточный пространствода кан чыгачак. Һәм безгә безнең цель шуны шуннан чыгарырга. Тирән кисеп түгел, именно өстән генә, өстән генә алырга. Башта шулай итәргә кирәк моны, әйме? Әйе, башта тартып китәргә кирәк. Башта тартып китәргә. Мин уйлаган бит аны кисәләр дә, шулай иттереп куялар да, шунда җыеп ята дип. Башта әйтәм бит инде, монда үзенең менә шул процесс важен. Башта вакуум кую, аннары насечки ясау, бөтенесе монда теге ни түгел. Кан чыгару да түгел бөтен мәгънәсе хиджаманың, ә именно шул процесста. Башта банка куясың, аннары насечки ясасың, аннары кан чыгарасың. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шушы күп күп кешене кызыксындырган процесстыр инде монысы, кечкенә генә кисемнәр ясау процессы. Менә күргәнегезчә, зур түгел, кечкенә-кечкенә кисемнәр. Хәтта кискәндә каны күренми дә, чыкмый да диярлек. Бу кисү дә түгел инде. Бу әйе, кисү түгел инде бу, әйе. Менә Тиеп алу. Шушыны да авырта дип әйтсәгез инде, белмим тагын нәрсә авыртырга мөмкин. Ха, кире куясың да. Әйе, менә кире куябыз. Менә хәзер процесс китте инде. Менә әкрен генә шунардан кан чыга башлый. Еш йөри хиджамага. Барсы да әйбәт. Хиджамага йөрергә кирәк дип әйтмәс буласың. Әйе, әйе. Балаларга да ясыйбыз. Мәсәлән, иң кечкенә безнең пациент 6 айлык. Әйе, чөнки Алар авыртмыймы соң аларны? Авырта инде, сүз дә юк, авырта. Теге алар тем более нәрсә икәнен белмиләр дә шуңа. Юк, аларның бит теге тәннәре дә нирәк теге. Башкачарак, но аларга болай түгел. Аларга подход башка. Мәсәлән, ике банка да җитә, бер банка да җитә кайвакытта, шуңа күрә. И анда кисем ясагач та анда кан да чыкмый. Тамчы-тамчы менә шуңа килеп чыга. Әйткәнемчә, тагын бер кабатлыйм, процесс мөһимрәк. Кан чыгуга караганда. Теге. Юк, ул шулхәтле бик булыша торган әйбер менә. Әйе, бик файдалы, бик файдалы. Шуңа күрә прям бөтен кешегә ни телим. Ничек дим, рекомендовать телим. Әйе. Ирләр белән шунысы ягы авыр шул. Ә хатын-кызлар. Менә монысы теге карау өчен дими, теге кан чыгамы, юкмы икәнен. Әйе. Ә хатын-кызлар наоборот, алар рәхәтләнеп сөйлиләр. Теге бөтен әйберне аларга лишь бы нитәргә булсын, процесс важен. Бик әйбәт теге давление бик әйбәт булыша. Шуны әйтәсем килә. Низкий давление диләр тоже, анардан да бик әйбәт булыша. Ничек, ничек дигәндә, низкий давление каян килеп чыга? Менә бу стенки сосудов безнең ослабевает, алар киңәяләр. И эластичность югала, кире урынына кайта алмый. То есть давление бәрә теге, алар киңәя, шул урында калды. Ә кан не микъдары күбәймәде бит инде, объем диек. Ул шулай калгачтын, ни сосуд зурайды, давление кими. Нишләтергә кирәк? Давление арттырыр өчен хиджама монда да ясарга кирәк. Монда только аңларга кирәк, хиджама күп түгел, бер-ике банка. Бәлки шунардан башлап җибәрергә, чөнки хиджама ясаганда организм безнең оксид азота дигән әйбер бүлеп чыгара, шундый ничек дип, ну, бүлеп чыгара дип әйтик, оксид азота бүлеп чыгара. Ә ул как раз таки укрепляет стенки сосудов. Укрепляет, шуңа бер тапкыр бераз укрепил, икенче тапкыр шулай шулай тора бара әкрен генә үз урынына кайта. И давление, низкий давление да нормальләшә. Шуңа күрә төрле авырулардан кайсын гына алсаң да, бик күп. Андыйлар безнең мәсәлән нидә килде подагра белән бер кеше, бер кеше. Бер генә түгел, берничә кеше килде подагра авыруы белән. Уже нишләргә белмиләр, врачлар әйтә ди, минем менә шулай анда Шул сызлый башлый суставлар. Вот минем суставларым сызлый, артрит, артроз дип уйлап йөриләр кеше. Ә на самом деле тикшереп карасаң, мине менә мочевой кислотаны все нормадан ике-өч тапкыр арткан. Все аңлашыла, син подагра. Нас синең не аны түгел, ә почки надо лечить. То есть суставта гына түгел. Монда шуңа күрә без комплексный подход. Суставларны, понятно, алып атабыз. Анда сызлаган урында да, аннан да мочевой кислота алына. Но почкаларга да куярга кирәк, почка итәбез. Воздействие ясыйбыз да почкага шул эшләп җибәрер өчен, дөрес эшли башласын өчен. И действительно. Аңларга кирәк инде сәбәбен теге. Сәбәбен, вот бөтен җирдә сәбәбен аңларга кирәк. Шуңа күрә без үзебез генә итеп түгел, эшләп түгел, ә именно врачлар белән эшлибез. Безгә то есть диагноз кирәк. Врачларга бардың, тикшердең, диагноз алдың, все, безгә кил, пожалуйста. Вот ул чакта безнең күптән әйтеп әйтәем мин аны, врачлар белән без эшләсәк, менә ничек бок о бок диләр бит. Шулай эшләгән очракта без менә күп кенә авырулардан тиз генә, җиңел генә нитер идек. Ә врачлардан ни аңлау бармы соң? Кайберләрендә бар, но кайберләренең күбесендә юк әлегә. Күбесендә әлегә юк, кызганычка каршы. Но әкрен генә, әкрен генә иншалла шуңа киләбез. Коронавирусны җиңеп буламы соң хиҗам ясап? Әйткәнемчә, безнең иммунитет арта. Иммунитет ни безнең организмда иммунитет шулкадәр көчле, ул теге любой хоть чума булсын, ун тапкыр җиңәргә җитә. Шуңа күрә иммунитетны гына арттыру мөһим. Аны ныгытырга кирәк инде. Ныгытырга кирәк, әйе. Ул булсын ул кич белән саф һавада йөрүләр, булсын теге контрастный душ дибез, ансы да кирәк, хиджама да кирәк, барысы да кирәк. Безнең болар барысы да иммунитетны ныгыту өстендә эшләүгә кирәк. Ә безнең иммунитет бөтен авыруны җиңә. Шуңа күрә иммунитетны ныгытыгыз обязательно. Процедура беткәч, болар каннар чыгып калмый, шуңа күрә шулай җибәрәбез кешене. Менә шулай чистартабыз да главное. Хәзер шундый эз белән күпме йөри инде кеше? Төрле кешенең төрлечә. Мәсәлән, кемнеңдер икенче көнгә үк бетеп китәргә мөмкин. Андый кешеләр дә бар. Әйе, ә менә бу именно эзләре бер берәр атнага хәтле бара. Ә насечка эзләре күренми башлый инде ул күбрәк теге уже бер-ике, берничә көннән соң. Ә болай теге җентекләп карагасың, менә аны күренергә мөмкин дигәндәй, берничә әле бер-ике атнадан да. Ә, бер айдан точно бетә инде, даже күренми дә. Җентекләп, яхшылап торып карасаң да, шуңа күрә процедураны айга бер киңәш иттереп ясарга.